Менә бу быелгысы елда шундый зур уңышларга ирешеп, шушы яңа бинага без кердек. Шуңа күрә без шул яңа бинада туган телне үстерүгә, туган халкыбызга хезмәт итү өчен тагын да мөмкинлекләр зур ачылды. Шуңа күрә бөтен коллективка җиң сызганып тагын да тырышып эшләргә, шуңа күрә үзебезнең ышанычка, безнең директор менә безгә ышанган шәхесләргә, гимназиягә булышкан безнең Марат Итүевичка рәхмәтле президентка уңышлары зур булды. Рәсәй күләмендә иң яхшы 100 мәктәп исеменә кертелдек, алтын медаль алдык, Кайнар Насыйри медален алдык, грант яулап алдык, башка шундый иягә кертелдек. Шуңа күрә алга таба тырышып эшләргә дә эшләргә генә. Бүген менә залда өлкән укытучыларны да күрәбез. Кемнәр чакырулы бүгенге бәйрәмгә? Безнең өлкән укытучылар, безнең элекке элеккеге коллективта эшләгән шәхесләрнең барысын да чакырдык. Алар белән без нигезен салган шикелле иң авыр чакларда бергә эшләдек. Шуңа күрә менә шуның нәтиҗәсе буларак безнең егермедән артык фәннәр кандидатыбыз һәм профессорларыбыз бар, учениклар, йөздән артык медалистыбыз бар. Алты чит илдә эшләүче укытучыларыбыз бар. Кытайда икесе инглиз укыталар, Америкада тарих укыталар берсе, барысы да баш Чехиядә, Болгариядә, ТОСны җитәкләүче берсе бар Болгариядә. Шуңа күрә горурланып эшлибез. Укучыларыбыз һәм тәрбиябез, биргән тәрбиябез, биргән белемебез безне һәрчакта да әйдәп бара.